Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бүгеннән алып тагын 5 елга Рөстәм Миңнеханов Татарстан рәисе вазифаларына кереште. Урындыклар һәм партиялар урынына машина, руль һәм педальләр чалды. Автосессия 2025 республика конкурсының шәһәр этабы узды. Рөстәм Миңнеханов Татарстан Республикасы рәисе вазифасына кереште. Тантана Салих Саидәшев исемендәге дәүләт зур концерт залында узды. Чара башланганчы үзәк комиссиясе рәисе Рөстәм Миңнехановка республика рәисе итеп сайлануы турында таныклык тапшырды. Тантанага чит ил дәүләтләре лидерлары һәм вәкилләре, Россиянең күрше төбәкләре башлыклары, Дәүләт Думасы һәм Дәүләт Советы депутатлары, республика муниципалитетлары башлыклары килде. Торжественно объявляю: Рустам Нургалевич Миңнеханов вступил в должность главы Раиса Республики Татарстан. Рәис вазифасына керешу тантанасы Рөстәм Миңнехановның 2 дәүләт телендә ант итүеннән башланды. Бүген ул рәсми рәвештә вазифасына кереште. Исегезгә төшерәм, сайлауларда Рөстәм Миңнеханов сайлаучыларның 88% тавышын җыйды. Федераль законнарны һәм Татарстан Республикасы законнарын үтәргә, Татарстан Республикасы рәисенең миңа йөкләнгән югары вазифаларын намус белән үтәргә тантаналы төстә ант итәм. Залда 700-гә якын кеше, тантанага чит ил дәүләтләре лидерлары һәм вәкилләре, Россиянең күрше төбәкләре башлыклары, депутатлар, республика муниципалитетлары башлыклары килде. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары билгеләп үткәнчә, республика елдан-ел төзелеш тармагында уңышларга ирешә. Юллар, сәнәгать предприятиеләре төзелә, илкүләм проектлар буенча эш алып барыла. Благодаря вашей чуткости к запросам людей и умению находить оптимальное решение, в республике создаются новые возможности для комфортной и благополучной жизни. Это один из ключевых факторов, который позволяет Татарстану уверенно двигаться вперед. Татарстан сегодня это стал уже, знаете, таким позитивным брендом, который знает не только вся страна, который знает весь мир. Республика занимает первое место в округе по показателям валового регионального продукта, а также является одним из лидеров в стране по инвестициям, внедрению инновационных производств, активно осваивает новые информационные технологии. Отдельно необходимо отметить активную помощь новым российским регионам, над которыми Татарстан взял шефство. Осознаю свою ответственность за судьбу республики перед всеми ее жителями, перед предками, сохранившими и передавшими нам традиции, ценности и любовь к родной земле, а также перед будущими поколениями. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов барлык татарстанлыларга һәм әлбәттә Россия президентына ышанычлары һәм ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерде. Соңгы 5 елда республика санкцион басым һәм икътисади элемтәләрне үзгәртү шартларында тотрыклылыгын күрсәтте. Зур эш башкарылды. Ул алга таба да дәвам итәчәк дип билгеләде Рөстәм Миңнеханов. Впереди у нас кропотливая работа, в том числе по выполнению наказов и предложений, озвученных в рамках избирательной кампании. Здесь я рассчитываю на представителей всех политических сил, принимавших участие в выборах. Убежден, только вместе, сплоченным и сильным обществом мы добьемся еще больших результатов. Исегезгә төшерәм, Рөстәм Миңнеханов республиканы 15 ел элек җитәкләде. Ул бу постта Минтимер Шәймиевны алыштырды. Беренче антын ул 2010 елның мартында бирде. Хәзер ул 5 елга сайланды. Лилия Гатина, Яңалыклар. Урындыклар һәм партиялар урынына машина, руль һәм педальләр, укытучылар урынына автоинспекторлар чалды. Автосессия 2025 республика конкурсының шәһәр этабы узды. Ярышларга вуз һәм урта һөнәри уку йортлары студентлары килгән иде. Безнең төшерү төркеме катнашучыларга уңышлар теләде. Старт бирелде. Конкурсның төп максаты студентлар арасында юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау. На дорогах ездят уже современные, безопасные автомобили. И проблемой основной все-таки аварийности является человеческий фактор. Как раз то, что вы сегодня будете повторять и сдавать правила дорожного движения, это теоретическое напоминание, как надо себя вести на дорогах. Александр Пещальников Кама дәүләт автомеханика техникумын тәкъдим итә. Автосессияда беренче тапкыр катнаша. Егет безнең төшерү төркеменә үз көчемә ышанам, ләкин бераз дулкынлану бар дип белдерде. Ләкин аның борчылуы урынсыз иде. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен уңышлы тапшырды.
В своих силах уверен, но нервы всегда есть. Само участие мне стало интересно, то, что показать свои навыки хочу, защитить свой техникум. Ну и, в принципе, просто нравится мне за рулем быть. Республика конкурсының шәһәр этабы 2 этапта уза. Башта балалар имтихан сорауларын компьютерда эшли, аннары дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләренең ныклы игътибары һәм контроле астында 2нче этапка керешә. Все готов? Да. Старт, внимание. Поехали. Конкурста катнашучыларга комплекслы күнегүләр үтәргә кирәк иде. Елан, параллель парковка, гаражга, орт белән керү, чикләнгән киңлектә борылу. Һәм булар барысы да вакытка үтелергә тиеш. Почему решил? Это проверить свои знания ПДД, ну и, конечно же, не забыл ли я опыт своего вождения, как учили нас в автошколе. И нюансы были, забыл про змейку, конечно, обидно очень. Вот как-то на эмоциях, вот такие вот дела. Җиңүчеләр Казанда узачак автосессия 2025 республика этабында Чаллы исеменнән чыгыш ясаячак. Шәһәрдәннән Казан инновацион университеты филиалы командасы яклаячак. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Сау булу бакча. Кайбер бакчачылар сезоны август уртасында ук тәмамлаган, икенчеләре автобуслар бакчаларга кадәр йөргәндә октябрьгә кадәр эшләргә исәп тота. Кемдер тагын ай ярым участокта эшләргә планлаштыра. Ләкин бакча сезонын ябу эшләре күпләрдә дә старт алды. Хәзер уңыр җыю, территорияны тәртипкә китерү дәвам итә. Бүген безнең төшерү төркеме гидростроитель бер бакчачылык ширкәтенә барып кайтты. Все желтеет. Перчики такие. Александра Вибякина бик канагать быел уңыш шул кадәр яхшы булган ки үзләренә дә, балаларына да, күршеләрен сыйларга да җиткән. Хәзер бакчачы сливы җыя, кайбер культураларны ул төнгә каплый. Аның сүзләренчә инде суыта. Помидоры с улицы убрали. Вот территория после помидор. Времени и рук нам не хватало, чтобы ее собрать и прибрать весь урожай. Но постарались. Яблоки, например, у нас одна яблоня всего лишь. Можно было 5 семей этими яблоками прокормить. Дайкан баклажан бурыш ясы бар иде. Александра Бибякинага ире Александр ярдәм итә. Ире җир эшләрен башкара. Хатын нәрсә әйтсә, шуны утим дип шаярта бакчачы. Хәзер участокларда тагын кызу чор башланды. Мужчин какие работы? Тяжелые сами, подготовка вот. Пионы надо рассадить, землю подготовить, перекопать надо будет, убрать. Ну, подготовка к зиме, огород. Димәк, участокны тәртипкә китерергә, артык хәйберләрне җыярга һәм киләсе бакча сезоны ачылуын көтәргә кирәк булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Еда – это язык души, и мы говорим на нем в совершенстве. Нешкебиль – гастромаркет, где живут вкусы и традиции. Попробуйте наше собственное производство. Щак-щак, выпечка и полуфабрикаты халяль. И не забудьте про подарки с национальным колоритом. Ждем вас! Только с 13 сентября по 12 октября в торговом центре «Палитра» лучшие представители кошачьих пород со всего мира в Котто-деревне.